Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина алга таба төп темалар турында. Инде килеп бер-ике тапкыр машиналарга тутырып алып та киттеләр мусорны. Һаман да шулай менә. Санар бакчачылык ширкәтендә яшәүчеләр шүп-чар өеменнән зарлана, проблеманы ничек шешәргә. Мөмкинлекләре шикле булса да, яшәргә омтылышлары шиксез. Чаллы картиналар галереясендә үзенчәлекле экскурсиялар башланды. Шүп-чар өеменнән котыла алмыйлар. Редакция безгә Тукай районының Саннар бакчачылык ширкәтендә яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Алар әйтүләренчә, шүп-чарны җыештыралар, әмма ул кабат барлыкка килә. Проблеманы хәл итеп булмый. Урынга Эльвина Андрова чыкты. Саннар коммерцияле булмаган бакчачылык ширкәтенә керү юлында урнашкан транспорт тукталышында шүп-чарлардан тау барлыкка килгән. Төзелеш һәм көнкүреш калдыклары җил белән тарала. Бу күренеш тирә-юньне бик ямьсезли. Җәй бу яздан бирле менә шушы быел гына шушылай мусор түгә башладылар шушында. Шуннан теге попутный машиналар киләләр, ташлап китәләр. Биредә яшәүчеләр әйтүенчә, әлеге проблема быел язын килеп чыккан. Саннар халкы авылның чисталыгыннан һәм юлларыннан бик канәгать. Әйтүләренчә, торак пунктта шүп контейнерлары урнаштырылган, шүп чыгару да вакытында башкарыла. Әмма тукталыштагы шүплек һаман шул килеш кала бирә. Экология министрлыгының Кама буе территориаль идарәсендә Саннарда яшәүчеләрнең проблемасы турында беләбез, белгечләр вакытында җавап бирде дип белдерделәр. Уже неоднократно вывозилось оттуда весь накопленный этот мусор. Несколько раз инспектора выезжали, дежурили возле этого остановочного павильона на месте, привлекали к административной ответственности. Экология министрлыгы вәкилләре шүп-чар ташлаган гражданнарны табып, аларга штрафлар билгеләгән. Әмма шүп өеме кимеми, көнкүреш калдыкларын ташлауны дәвам итәләр. Биредә яшәүчеләр бу урынга видеокамералар урнаштырырга кирәк дигән фикердә. Эльвина Андрова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Инвалидлык хөкем карары түгел, Чаллы картиналар галереясендә үзенчәлекле экскурсиялар башланды. Рәссам Александр Халдеев истәлегенә күргәзмәсе белән шәһәрдәшләрне физик мөмкинлекләре чикле кызлар таныштыра. Әлеге проект сурәт эчендә Кояш фонды башлангычы белән Татарстанда гына түгел, Россиядә дә гамәлгә ашырыла. Сүрәт эчендә Кояш фонды эшчәнлегенең максаты 18 яшьтән өлкән булган сәламәтлекләре шикле затларны тормышка яраклаштыру. Анастасия Плеханова әлеге проектта беренчеләрдән булып катнашырга теләк белдергән. Элек ул үз-үзенә бикләнеп яшәсә, хәзер барысы да үзгә аралашып яши, дуслар тапкан. Үзеңне җәмгыятькә кирәкле итеп тою зур бәхет ди ул. У нас были различные мастер-классы, к нам приходили ораторы, мастера своего дела. Мы подготавливались к проведению выставок, изучали ораторское мастерство, подачу информации, как правильно ее подавать, как правильно ее искать, как изучать, как анализировать картины. Анастасия тәҗрибәле гид, күргәзмә турында безнең иҗат төркеменә мавыктыргыч итеп сөйләде. Картина Александра Халдеева называется «Знаки». Очень символичное название, и сама картина по себе очень символичная, потому что отражает все положение, все настроение, все отношение Халдеева к этому миру. В центре мы можем видеть образ самого художника в шутовом костюме. Это сам художник. Он в шутовом костюме, колпак, у него есть музыкальный инструмент, у него сумка с кистями. То есть это полноценный образ художника. Он готов к работе, он готов творить. Анастасиядан тыш проектта физик мөмкинлекләре шикле 7 кыз катнаша. Алар 4 экскурсия уздырачак. Аларның һәрберсе үз авторлык программасында әзерләгән. Алар катнашындагы күргәзмә 12 һәм 13 октябрьдә булачак. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бер атна эчендә Чаллыда 2 күршеләр үзәге барлыкка килде. Беренчесе 16-нчы комплекста 3 октябрьдә оешты. Бүген мондый үзәк электротехниклар идарәче компаниясе тарафыннан тантаналы рәвештә 56-19 адресы буенча ачылды. Күршеләр үзәге шәй табын артында йорт һәм микрорайонның актуаль проблемаларын хәл итү, төзекләндерү һәм тормыш сыйфатын яхшырту белән бәйле мәсьәләләр турында фикер алышу һәм биредә яшәүчеләр белән очрашу өчен булдырылды. Я надеюсь, что это будет реально добрый центр, центр добрососедства, и все с удовольствием будут сюда заглядывать. И дай Бог не для решения конфликтов, а для того, чтобы фантазировать, для того, чтобы мечтать и для того, чтобы вдохновлять друг друга и всех окружающих. Удачи!
Идарәче компанияның генераль директоры Илгизәр Иманов тимер ишекләр булмаган чагындагы ачкычларны келәм астында калдырып киткән чакларны искә төшерә. Күршеләрнең элеккегечә бер-берсенә ышанып яшәгән вакытларының кире кайтуына ышана. Чыннан да күршеләр үзәге бүгенге көндә бик мөһим, бик кирәк дип уйлыйм. Бу инде безнең шушы шәһәребездә яшәүчеләргә ярдәме тияр дип уйлыйм. Ни өчен дигәндә, аларның бит теләкләре бар, аларның шундый уйлары бар. Менә шушы теләкләрен, уйларын шушы үзәктә алар сөйләп, алар шулар белән әйтеп, шушы мәсьәләләрне шушында чишеп булса, мин уйлыйм, без бик шат булырбыз дип. Күршеләр үзәге җәмәгать оешмасында һәркем очрашу өчен тема, мастер-класс яки лекциялар тәкъдим итә ала. Төп максат иң әһәмиятле проблемаларны хәл итү өчен янәшәдә яшәүче кешеләрнең үзара якынайту. Күршеләр үзәге проекты инде берничә ел бөтен ил күләмендә гамәлдә, хәзер Чаллыда да. Нужна система. Нам очень бы хотелось, чтобы, например, в наших управляющих компаниях хотя бы в каждом комплексе был такой вот замечательный центр, куда бы люди смогли приходить попить чай и обсудить все проблемы, связанные не только с жилищно-коммунальным хозяйством. 6-нчы комплекстагы үзәккә барлык теләүчеләр йөри ала, ул көн саен эшләячәк. Киләсе атнада бирдә торак мәсьәләләре һәм проблемалары буенча фикер алышуга йортлар өчен җаваплылар җыелачак. Лилия Гатина, Константин Величко, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Шәһәрдәшләрне «Все по карману» дип аталган күргәзмә сатуга чакыралар. Биредә балалар өчен трикотаж эшләнмәләр, сөлгеләр, урын җир әйберләре, футболка, майкалар һәм башка өст киемнәре кулай бәядән тәкъдим ителә. Күргәзмә сатуы 13 октябрьдә иртәнге сәгать 10-нан кичке 7-гә кадәр Экспокама күргәзмә үзәгендә узачак. Приглашаем на выставку-продажу «Все по карману». Детский трикотаж, полотенца, постельное белье, кофты, костюмы, термобелье и многое другое. 13 октября с 10 до 19 часов в Экспокама. Бүгенге нашлар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. В Акос-Челны открылся сезон охоты на внедорожнике Nissan. Дикие выгоды октября. Кредит 0,1% годовых. Зимние шины в подарок и скидки на сервис до 50%. Акос-Челны. Подробности по телефону 32 01 01. Реставрация и восстановление женской и мужской обуви. Замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. Ждем вас 12-13 октября в молодежном центре «Шатлык».